Hürmetli cemaat, Yeşil Kamin yanında şəxslərimiz tapşırının mənə şiratdağısın yazdırğa jıyındıq. İndi bugünkü bizning qonağımız, tüp qonağımız, Ulpat ədibimiz Marat ağa Əmirxan. Həm indi iki bizning Ulpat qalimimiz Feyzixaq ağa İslayev, həm Ferit ağa deb etmeyeyim indi, biraz gana ülkenerek Ferit Efendi Yahin. Alar ikisi de fen doktorları, professorlar, hem elbette indi bizning milletimizning asıl yigitleri. Tüp bizning söyleşu, mana indi Marat ağa Əmirxanның mana soңғы 2 yıl devamında dünya көрген өзіміздің büyük şəxslərimiz, xanlarımız, xan bikelərimiz turunda alarının yazmışları, Tatar milleti yazmışına bağışlanan kitapları hakkında varır. Elbette min elə tüp kitabın da mana soңғы Uluk Muhammed'e de ayırımrak tutalып getiririz deyip esepleyim. Ya sözümni min başlap jiberesim kile özümüzдің yaş şairimiz Rifat Salahның Marat ağa Əmirxanға bağışlanan 8 yıllık şiirinden tarihi romanlar bilen Tatarны uyattığız, tarihtagı uşaklardan taralsın nur yaptığız. Özü əli yep-yaş yigit, özü emir, özü han, rahatlanıp yazıp dursun Marat ağa Əmirxan degan Marat ağa meneymi Rifat Salah. Indi men biraz gana başlap ketesim keledi mana tarihi eserlerge nechekir yaza başladığız degan tegi şablon so'rovlarga qadar mana Xotib abi ayta Marat Əmirxanның tarihi romanlarında xotin qiz obrazlarida mana şu Suyinbike jurnalında işleyen çaqda uq siz indi ondağı personajlar bilen de hazırki zaman bilen de çağıştırıp indi mesela tarihi mana bu yazıcının fantazisi, hıyalları bilen örilip şunday okuluşlu eserler icad ettiniz, icad ete turasız. Allah'a şükür. Sözü bizde şu hakta bulur, planlar durumda da. Indi Feyzil ağa İslayev deyip sizden başlasak sözünü. Meni bir çıkan bir zor ayber var. Bizning bit profesyonal tarixchilar motor etib yoza bilmey. O'quvchilarga kirib ketarlik tug'il. Ул менә бюрократический тел дип әйтәм инде мин аны. Шундый телдә, фәнни телдә язылган инде ул. Шуңа күрә менә тарихи шәхесләр гомумән безнең бит борынгы шундый матур тарихыбыз турында әсәрләр аша без күбрәк беләбез. Менә кайсы чорны гына алсаң да, менә шул яктан Марат аға эшләгән изге эш. Ул тарихны популярлаштыру, тарихи образларны менә халыкка аңлаешлы итеп күрсәтә белү. Менә ул яктан мин уйлыйм инде Марат абыйның иҗаты шул кадәрле отышлы. Шуңа күрә аны мин бик күп ихтирам итәм, аның әсәрләренә игътибар итәм, укыйм, сөенәм. Кайчакта инде уйлап куясың инде менә мин тарихчы буларак булайрак язар идем дип уйлыйсың инде. Но ничек кенә булмасын, Марат абыйның иҗатына мин битараф калмаган кешеләрнең берсе. Менә аның соңгы әсәрләренең берсе Улуг Мөхәммәдкә килсәк, мин бу әсәрне ни өчен зур бәялыйм? Чөнки ул беренче менә безнең Казан ханының беренче ханы. Беренчедән. Икенчедән ул Алтын Урда белән Казан ханлыгын берләштерә торган шәхес. Чөнки ул бит менә яшь чагында, 14 кенә яшьлек җегет 1419 елда Алтын Урда ханы дип игълан ителгән. 14 яшьтә. Менә шундый яшь җегет, әле җегет тә түгел. Хәзерге күзлектән караганда, ул заманда бәлки ул җегет тә булгандыр инде. Ансын мин әйтә алмыйм. Но һәрхәлдә менә шундый яшь бала гына бит әле хан булып киткән һәм 20 елга якын Алтын Урда тәхете өчен көрәшкән. 10 еллап нормально хан булган инде, аннары анда көрәш киткән инде Кече Мөхәммәд һәм башкалар белән тәхет өчен. Һәм кызганыч бу бер яктан кызганыч, чөнки Алтын Урда тәхетеннән китәргә мәҗбүр. Икенче яктан безнең өчен бәхет,
Чөнки ул Казан ханлыгына нигез салган шәхес. Ул аны нигез генә салмаган. Менә татар ханнарының ул берсе генә урыс князьләрен, бийек князьләрен 2 мәртәбә тезләндергән. Ул берәү генә, Улы Мөхәммәд генә. Һәм менә тарихның бурылышын туры юлга салган кеше дип уйлыйм инде мин аны. Менә шундый зур шәхес. Шуңа күрә Марат абыйның иҗатын искитмәле зур бәялим мин аны. Чөнки ул Улы Мөхәммәд үзе дә олы, Марат абый да олы, аның әсәре дә олы. Фәрит әфәнде, сезгә сүзне бирәм дип торам мин. Филология фәннәре докторы да ни уйлый микән? Бу романнар турында дөресен әйткәндә озаклап сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә без әле Язу манерасы, таныштыру әле безнең. язу манерасыннан чыгып караганда да, һәм тарихны күрсәтү ягыннан чыгып караганда да Марат Әмирханов кебек язучыларыбыз берәү-икәү генә. Берәү-икәү ишәү дип әйтергә була, хәтта 3-нчеләр, 4-нчеләр юк та дәрәҗәсендә. Менә мин аны Улы Мөхәммәдкә бәйле, Казан йортка бәйле әйтә торган сүз бу. Беренчедән, тарихи вакыйгаларны язган вакытта фальш мәсьәләсе. Менә 90-нчы елларда, 80-нчы, 90-нчы елларда урыс әдәбиятында Пикуль юнәлеше, Борис Акунин юнәлеше барлыкка килде. Һәм булар белән без укыдык, мавыктык. Һәм алардагы хакыйкать, тормыш хакыйкатын бирү, тарихи хакыйкатны бирү урынына хыялый, фантастик, хәтта мистик, фантастик элемент алга чыгарылды һәм бөтенләй тарихка икенче төрле карап фикер йөртү. Мин караган вакытта беренче инде безгә кемдер Борис Акунинны бик яратып укырга мөмкин, кемдер Пикульне, һәм шушы юнәлешне эзләргә мөмкин. Бу яктан чыгып караганда мин әйтер идем, Марат абыйдан андый юнәлешләрне, Марат Әмирхановның иҗатыннан андый юнәлешләрне эзләүнең артык булуын, чөнки беренчедән ул мөмкин кадәр тарихны дөрес итеп яктыртырга, менә Улы Мөхәммәднең аның үзенең шәхесе аша килүе һәм аның тирәсендәге кешеләр аша алар белән булган конфликт, алар белән булган каршылыклар аша килүе һәм аның вакыйгаларын бирелеш тәртибе дә шул ягы белән кызыклы. Әлбәттә, Казан ханлыгының беренче ханы дигән кебек Алтын Урда ханлыгы белән бәйләгәндә дә без бүгенге стереотиплар белән, бүгенге күзаллаулар белән киләбез һәм кай вакытта бу әсәрләрне аңламаска да мөмкинбез. Хикмәт нәрсәдә? Менә бүгенге көндә фәндә соңгы ачыш Алтын Урдага бәйле соңгы ачыш дип әйтим инде. Алтын Урда дип ни өчен аталган дигән сорауга җавап табылу булды. Моңанчы бит инде аны Алтын Урда дип алтын байрак белән бәйле, алтын тәхет белән бәйле, һәм башкалар белән бәйли иделәр. Һәм инде бу мәсьәләдә нокта куелды һәм ул төгәл ачыкланды дип әйтәбез инде. Алтын Урда дигән сүз ул алтын рух, алтын кабилә, ягъни дигән сүз. Мөхәммәд пәйгамбәр миндә Марат абый аны инде теге вакытта ул фаразларны бирә һәм уларны тапкан. Ни өчен алтын тәхет, алтын рух, алтын кабилә дигән сүз? Ул да булса Чингис ханның нәселе, һәм гомумән бабадан, атадан бабага килә торган нәсел, ул алтын рух кабиләсе икән. Рух дигән сүз, рух кабилә, алтын кабилә дигән сүз. Һәм аны ниде монгол телендә дә ул алтан рух исемле. Алтан Урда исеменә туры килгән. Һәм менә бик кызыклы Жужи ханның нәселенә, Бату ханның нәселенә Чингис ханның шушы исемне бирүе. Һәм икенче бер тагы шушыңа бәйле төшенчәләрнең Алтын Урда белән бәйле Алтын Урдага кирип киттек. Шуңа күрә кайбер әйберләргә генә ачыклык кертер өчен генә әйтәм. Ак Урда мәсьәләсе шулай ук бик бәхәсле иде. Чөнки Днепр буенда да Ак Урда, Кырымда да Ак Урда, һәм Сибирдә дә Ак Урда. Ни өчен алар шул кадәр күп һәм ни өчен алар берничәү дигән сорауга җавап мәсьәләсендә шулай ук кызыклыгына мин соңгы ачышлар мәсьәләсендә генә әйтәм фәндәге. Ул да булса ни өчен Ак дип аталганнар? Алар барсы да менә шушы Бату ханның агалары, ага урдалары. Аның нидә Урду ханныкы да ага урданыкы,
Анда Шейбаниларныкы да ага урданыкы, һәм башкалар да ага урдалар. Бит Жүҗи ханның 13 малайының баршасына да диярлек җирләр бүлеп бирелә, бер улыннан башка. Һәм менә шушы улы, соңгы улы, ул да булса, аның бала нәселе соңыннан тәхеткә утыручы нәсел. Бик кызык, һәм шуларның бөтенесендә ул фактларны бит әле, ул тарихи фактларны без күп очракта аңламый да идек. Менә әйтик, мәсәлән, борынгы чыганакларны укыйбыз, һәм анда алар язылган, ләкин без аларга чынлап та ул шулаймы дип төшенә алмыйбыз. Менә язучының бер осталыгы шунда, ул үзенең геройлары, үзенеләре тормышны бирү һәм вакыйгаларны бирү вакытында ул шуларга кирип китә алган һәм шуларны ачыклый алган үзенчәлекләре бар. Һәм чынлап та әгәр дә без аларны укысак, аларга менә язучының бөтен хикмәте нәрсә? Шул ук чыганакны ала. Шул чыганакка таяна һәм аңа үзенең шигъри һәм әйтик, мәсәлән, әдәби үзаллауы белән, үзенең сизгерлеге белән, әүлиялеге белән, язучылык әүлиялеге белән ул шулардан чыгып бөтен тарихны күзаллауны бирә алган. Менә бу яктан чыгып кара, шуңа күрә мин һәр вакытта уйлана идем, минең Марат Әмирханның төп нигезләнгән әсәре нәрсә икән дип. Һәм менә монда ул бүген алдыбызга куйган тарихи ул чынлап та аңа нигез, аның әйткәне дә бар, по-моему, сезнең әйткәнегез дә бар бу турдаймы? Нәкъ шушы турында. Ягъни татарның үзенең борынгы чыганакларына таянуы һәм татарның чыганаклары аша эшләүе мәсьәләсе монда ни бара, төп әйбер бара. Менә аннары бит безнең хәзер беренчедән бездә нәрсә бутыйлар? Без үзебездә менә борынгы чыганакларны укыганда шушыны аңламый идек. Әйтик, мәсәлән, болгар белән татар мәсьәләсе һәм башка мәсьәләләр бар. Беренче мәсьәлә ул да булса Алтын Урда татар нинди татар дигән вакытта без төгәл беләбез. Бүгенге көндә без төгәл әйтә алабыз. Бу тел ягыннан да һәм бүтән яктан да тарих ягыннан да ачыкланган әйбер. Ул да булса маңгытлар белән кыпчакларның кушылып барлыкка килгән яңа бер татар кавымы, милләт барлыкка килә. Яңа бер халык. Маңгытлар алар. Монголларның борынгы исеме. Монгол дигән исеме ул соңыннан безнең кыпчаклар тарафыннан тагылган исем. Булай аларның үзләренең үзе тамалары маңгыт. Һәм әлбәттә берничә кабилә, монгол кабиләсе һәм аларның төп кабиләсе мәттә алдынгы мин мәдәни кабиләсе маңгытлар кабиләсе бит инде маңгыт халкы, аларның инде язулары һәм башкалары бар. Һәм менә шушы халык безгә кушылып, безнең кыпчакларга, төркиләргә кушылып, яңа бер татар кавымын барлыкка китергән. Һәм күз алдына китерик, Алтын Урдада беренче буын монголлар, ягъни аксөякләр, беренче буын аксөякләр монгол телендә сөйләшсә, икенче буын аксөякләр инде без беләбез, алар кыпчак телендә, төрки телендә сөйләшәләр. Һәм шул вакытта нәкъ параллель дәүләт яши. Ул да булса Нил елгасы буенда параллель дәүләт, уже мәмлүкләр дәүләте яши. Һәм шушы мәмлүкләр дәүләтендә кыпчак теле төп тел һәм татар теле төп тел. Һәм мөнәсәбәтләр шактый тагы. Һәм менә шушылар хәзер инде әдәби якка килгән вакытта шушыларның бөтен белемнәрне, кешелекнең белемнәрен шушы китапларга теркәү ягыннан беренчедән нидә тарихта фальш булырга тиеш түгел, тарихи әсәрләр. Менә мин Марат Әмирхановның әсәрләреннән менә шушы әйберне эзлим. Кайбер әсәрләрдә без шундый укыйбыз да, анда инде туктаусыз ниндидер уйдырмалар килеп керә, әкияти элементлар, һәм шул чорны аңламау, шул чорны төшенмәү килеп керә, һәм бөтен нине вакыйганы харап итә. Бу яктан Марат Әмирханов шактый ышанычлы эшли һәм тарихчылар белән киңәшеп, турыдан-туры киңәшеп эшли. Һәм чыганакларны сак эш итеп, Чыганаклар белән халык эш итеп, шуңа күрә алар ышанычлы да инде. Фәрит әфәнде бик кызык фикерләр әйтә. Мин тарихчы буларак барысы белән дә килешеп бетәлмим. Нигә әйтәсең? Килешеп бетәлмим. Беренчедән тарихта бер төрле генә караш була алмый. Чөнки ул еракта борынгы тарих. Безгә килеп җиткәнче ул төрлегә әйләнә һәм аның бер ягын гына без күрәбез. Төрле ягын кызганыч, нинди зур галим булмасын, ул барып күрә алмый. Чөнки аны менә күләмләп булмый дип уйлыйм инде мин. Тарих шундый. Улуг тарих. Шундый. Шуңа күрә менә мин урда сүзенә килгәндә мин аның икенче вариантын да уйлыйм. Икенче варианты ул урта сүзеннән. Урта. Чөнки безнең төрки бабаларыбыз бөтен дөньяны
bir күләм итеп караганнар да, шуның уртасы һәм аның уртасында үз дәүләте. Бу Кытай философиясына туры килә. Менә Кытайлар шулай диләр инде. Алар бөтен кешене дә түбәнсетеп карыйлар, бөтен кешегә дә. Чөнки алар менә дөньяның үзәге. Монда да безнең бабайлар шундый ук. Һәм алар менә Шыңгыз үзенең бөтен баласына да бүлеп биргән. Юк, бөтенесенә дә бүлмәгән. Ул 4кә бүлгән. Чөнки безнең бабаларыбыз уйлаган бөтен бер бөтенне 4кә белгәннәр. 4кә. Һәм ул үзенең иң олы 4 улына гына биргән. Калганына бирмәгән бер нәрсә дә. Ну, аларга бәлки әз генә эләккән булгандыр, ансын әйтә алмыйм. Ну, һәрхәлдә документлар буенча менә шулай. Аннары тагын менә монда кара дигән табарихыймы язып куйганнар. Менә бит моны дөрес итеп тәрҗемә итсәң, бу шын тарих дигән сүз. Кара сүзе ул кара төсе түгел, негр шикелле. Кара тарих, то есть шын тарих дигән мәгънәдә бирелгән. Мага сез менә гомер буе журналистикада улпат журналист булып эшләп язучылыкка бер шул 50 яшьләрдәгедә тарихи романнарга кирип киткән. Моның нәрсә этәргис бирде? Менә шу беренче әсәрләре сезнең бик тарихка ук кергән бу вакытта хикәяләр, повестьлар иде бит инде. Менә бу тарихка нәрсә этәрде сезнең кирип китү, кызыксыну, кайчанрак? Менә шу Сөймегә журналында эшләгән чорлармы инде бу? Мин укыганда ук тарих белән кызыксына идем. Ләкин укырга кердем мин татар әдәбияты бүлегенә. Әмма тарих филология факультеты. Тарих филология факультеты, шуннан бер ярты ел укыганнан соң ул вакытта пединститутта укыдым бит мин Туешевия. Аның янына кердем гариза белән. Тарих бүлегенә күчергезәр дип кердем. Мин карап, энем син бит актанырсың, урысча белмисең, син төшеп каласың, син шушында кергән, шунда укыйны бетердең. Шулай итеп, мин ул вакыттагы тарих белән ул вакытта ныграк кызыксынып, ныграк үзләштергән мөмкин булган иде, әлбәттә, ләкин менә шундый бер омтылыш булып алды. Әмма бит актарышлар бер вакытта да чыгып калмый. Ләкин бу инде аннан соң омтылды, мин теге әдәбият кадәр мин бит инде теге яхшы карый торган һәм аны тирәннән үзгәртеп, үзләштергән күнеккән кеше инде әле авылда 7нче класста укыганда Абдрахман Абшаровның романнары килә башлады, Казанлыкларында. Шунда бер әсәре бик нык ошап китте инде, аның күп инде романнары. Шунда мин аның үзенә хат яздым. Анда Мөнирә дигән бер нибары, теге Алтын йолдыз дигән роман турында бар. Галим анда инде төп геройлар шуларга бик нык гашыйк булганбыздыр инде. Мин хатта инде аны бер килгәндә генә булгандыр инде лайма. Мин язган инде булар дөньяда бармы, булар дөресме, о кешеләр дип язганмын инде үземчә. Ләкин гөндәсә дә миңа җавап килде. Энем Марат дип шулай итеп, минем шушындый юк кына бер сорауга да җавап яздым. Тәфсилләп. Һәм менә шуннан соң инде әдәбият белән кызыгыш шул вакыттан ук килгәндер дип уйлыйм. Күңелгә карап та өстәп җибәргән бит инде карап. Шулай. Игътибар. Менә шул вакытларда без китап шул кадәр авылда китап укыйлар иде. Безнең китапханә бар. Ул китапханәдә китаплар менә мунчала кебек итеп, менә авыл халкы ничек шулай укыган, мин аны хәзер дә әйтмим. Бер җегет бар иде минем дус. Авылда бөтен китапларны укып бетергәннән соң анда Ленин томнары гына калды. Шул Ленин томнарына кереште укырга. Уларны аңламый инде, ләкин тегеләр укылган иде, анда ни белмәй. Менә ул вакытта менә татар авылында уже сугыштан соң шыр бу, авыр шыр, ачлык, әле безнең ашарга юк, бәрәңге кәлҗимәсе ашыйбыз, албута ипи ашыйбыз. Китапка шул кадәр омтылыш бар иде. Менә шул шырлар бик нык минем күңелгә сеңеп калган инде. Инде тарихи әсәрләр турында теге үзгәрешләр чыгып башлагач, советлар таркалгач, инде тарихка мөнәсәбәт тагын да артты бит инде. Чыганаклар ачыла башлады. Шуннан соң мин Тояк дигән роман яздым.
Тыяк романы ул тарихи роман түгел, ул аның төп герое тарихчы. Һәм анда сүз бара, болгарлар белән татарлар арасында шундый бәхәс узып калды бит инде. Менә без булгармы, татармы? Берәүләр яза без болгар, икенчесе татар. Минем героим ул теге дөньяга яңаша карый торган кеше, ул болгар, без татар, ләкин болгар ул татар милләтенең бер зур компоненты дип. Менә аның теге нисе шулай бара инде. Ул бу фикер хәзер дә шулай бит инде. Менә шуннан соң Улуг Мөхәммәдкә килгәндә. Улуг Мөхәммәд бик зур шәхес инде ул. Ул безнең дәүләтнең нигез салган, дәүләткә генә түгел, менә бүгенге татар, Казан татарлар дип атала торган халыкка нигез салган ул. Үзе белән ул бит йөргән теге гаскәр белән килмәгән, урда белән килгән. Ул аның теге анда семьялар, гаиләләр белән, хатыннар, балалар, атлар, тегеләр, булар, кәҗәләр бар. Барсы бергә. Анда шунда аның теге зур нәсел милләре килгән, теге зур кешеләре килгән. Һәм монда Казан ханлыгы оешкач, аларга һәрберсенә бүлеп бирелгән мөмкинлекләр, төбәкләр, һәм алар ахырнап менә шул бүгенге Казан татары дигән милләт, халык нәкъ менә алтын шушы вакытта Улуг Мөхәммәд тарафыннан оештырылган Казан ханлыгы оешканнан соң барлыкка килгән халык инде ул. Һәм аның шул яктан да бик зур роле зур дип уйлыйм. Беренче мәртәбә Улуг Мөхәммәд турында безнең Гаяз Исхакый үзенең драмасын яза иҗазәтә. Ул аны 1947 елда яза. Менә 71 ел узганнан соң ниһаять менә минем шушы роман килеп чыкты. Нигә аны турында күп беләбез инде, белергә омтылыш бар. Аны күбебез татарның Казан ханлыгының беренче ханы дип саный без инде. Һәм анда безнең күңел түрендә дәүләтчелек ята бар инде. Ләкин сусал. нигәдер әдәби әйләнешкә ул китмәгән. Азрак шигъриятта да бар инде, анда теге поэмалар, ниләр дә бар. Ләкин теге зур итеп проза туплап, прозага ул кирип китмәгән ул. Нигәдер шул аның сәбәпләре шул инде, аңа теге караш бирәк тә Мәскәү аңа начар карый бит инде. Һәм безнең теге рәсми даирәләрдә сорау биреп караган бар мин. Ул бит ачык түгел. Ул патша хан булганмы, беренче хан булганмы, оештырганмы, оештырмаганмы, аны ике малай үтергән. Шулай бит, шулай язалар бит инде. Мәхмүд белән Якуб аның әтисен 40 яшьтә үтергәннәр дип язалар аны рус чыганакларында. Менә шуларга ияреп без шул монахлар язган чыганакларга ияреп без дә Улуг Мөхәммәд ул Казанның беренче ханы түгел дигән рәсми юнәлештә бардык һәм шул вакытта Улуг Мөхәммәд ул Казан ханлыгын оештырганмы, юкмы, аның менә Мәхмүд оештырган дигән өйләрдә бара. Версия. Гомумән безнең татар тарихына яла ягы тулып ята. Безнең идарәче даирәләр әле һаман уйлана. Бу тарих дөресме, түгелме, ничек? Ләкин инде хәзер халык безнең тарихчылар да менә безнең күренекле тарихчы Дамир Исмаховның аның башка әсәрләре дә бар инде. Менә моның теге мәдәни юлга чыккан Татарстан дәүләтчелеге Улуг Мөхәммәдтән башланган дип инде туп-турда әйтеп салган инде. Хәзер галимнәр арасында Улуг Мөхәммәднең теге беренче хан булуы, Казан ханлыгына нигез салу турында бернинди шик тә юк. Аларның фикере бер. Менә югары идарәче даирләрдә фикер әле теге үзәкләштерелеп җитмәгән. Улуг Мөхәммәд язганда башладым мин теге рәсми безнең энциклопедия бар бит инде. Аның тормышы кем ул? Анда язылган инде Улуг Мөхәммәд Туктамышның оногы дип. Шулай дип яздым мин. Шулай дип бардым. Шуннан соң Дамир Исхакый янына бардым мин, аның белән сөйләшеп, ул миңа үзенең ниләрен бирде һәм шуннан соң әйтте инде, менә сиңа хәзер бик җайлы, Үтәмеш Хаҗиның Каратавар китабы шуны алып калдым. Шуннан да ул алар туганнар, ләкин алар бер юнәлеше буяктан тармак кына алар. Аның әтисе башка инде, ни булар? Менә шундан соң мин аның ягыдан
yazarga туры яңадан язып чыктым. Менә Марат Әмирхан Тукайга ничек килде ул? Тукайга кирип китү булай. Шушы Бүйүк Мәмдүләнең каберенә зиярат кылу башланды бит инде. Мин ел сайын шунда бара идем. Һәм ел сайын аңа дога кылабыз инде, аны искә алабыз. Ләкин уйлана торгач, аның ул бит әдәби әйләнешкә кергән шәхес түгел. Ул бит бөек шәхес, Тукайны дөньяга китергән. Һәм ул Мәрьям ана күп шушындай зур бер шәхес, хатынлы шәхес дөньяда. Шуннан соң мин ойладым да, берәр хикәя булса да язарга кирәк бит бу шәхес турында дигән фикергә килдем. Һәм бардым Казанлыклар журналына. Әйтәм, ул вакытта Ибраһим эшләде, Камил. Алар инде бу мине хуплады Камил ниятне. Кәримов белән Илфак Ибраһимов. Әйе. Шакир Мөхәммәд Мирза. Шулай итеп, ярар, язып кара диделәр. Яза башладым. Хикәягә сыймадым, әлбәттә. Ул инде баян булып чыкты. Һәм ул шактый уңышлы булып чыкты, нишләптер. Аны Казанлыклар бирде. Аңа карата бик әйбәт кенә фикерләр китте. Шуннан соң мин дә инде Тукай темасына, Тукай даирәсенә килеп кердем. Тукайның үзе түгел, аның даирәсе. Аның бабасы бар. Без сүккән Зиннатулланы без гомер буе сүктек бит инде. Шуннан соң инде Зиннатулла хәзрәт турында шундый ук әсәр яздым. Шуннан соң тагын бер фикер туды инде. Әйтәм, бу булай гына булмас, буларны бер тулы бер нигә китерергә кирәк формула, китап рәвешенә китерергә кирәк, һәм аны китап рәвешенә китерү өчен әле тагын да язарга кирәк. Шуннан соң Саҗидә, аның яраткан апасы бит инде аның турында яздым. Аннан соң ата бер әни башка Газизә дигән апасы бар аның турында, һәм соңгысы аның мәхәббәте дип әйтик инде, ул мәхәббәт алай теге китапларда язылганча мәхәббәт булмаган, ул теге читтән торып кына мәхәббәт, ул бер-берсенә охшашу гына, Зәйтүнә. Платоник. Менә шуларны тупладым һәм менә ул китап чыгып килә. Бу Алла бирсә, бу ай азагында инде алар ул китапны без кулга алырга дип белим. Мин аны үзем чыгарам, чөнки син теге Балташта вакытта кеше арасында чыкканда мин анда сүз бирдем. Чөнки Бибүк Мәмдүләнең тууына быел 155 яшь тула. Мин аны бөтен җирдә сөйлим һәм бөтен кузгатырга карыйм, ләкин аны кузгатып булмады. Күтәреп алмадылар аны. Минем ул тырышлык, ләкин минем шунда мин сүз бирдем. Бибүк абыстай турында мин быел Габдулла Тукайның әһле якыннар дигән циклдан китап чыгарачакмын диде. Мин ул 25 апрельдә барлык мәгълүмат шул вакытта мин шаһиты. Мин ул Аллаһка шөкер ул сүзендә тордым һәм ул китапны Алла бирә алырбыз һәм мин сезгә аны беренчеләрен сезгә бүләк итәрмен. Без монда менә ир җегетләр утыра. Ләкин ул ир җегетләр түгел, хатын-кызлар арасында да ир җегетләр бик күп. Безнең милләт хәзер ир җегетләргә мохтаҗ, бигрәк тә хәзерге вакытта. Менә Хәдир Сыйватулланың бу шигыре нәкъ менә шуларга җавап булыр дип беләм мин. Ирләр булып туганбыз без шитар өчен, мәйданнарның уртасына чыгар өчен, кирәк булса ил язмышын иңгә салып, давыл яккан иман сыман сынар өчен. Милләт хакына сынарбыз да, эшләрбез дә, Алла бирсә язарбыз да. Рәхмәт. Хөрмәтле кунакларыбыз, менә шулай алга таба да бу тапшырулар сериясын дип әйтик, шәлкемен дәвам итәрбез. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашулар.